Oğuz Dəvrinin ictimai, siyasi məsələlərin icadında qütərib çıxan şöhrətli publitsist, fikir kişisi, ədib Nəcməddin ulu Aydar Xəlilov. Xalqımızın bəxit səqadəti, azadlıq həm xürriyyətimiz, milli mağrifimizin üsüvi haqına, qeyrətli kürəşçi sıfatında bütün insaniyat dünyası için binihaya kadirlidir. Ayı, milli edebiyat, kanatlı, büyük sanğattır. Yoktur gazaplı, kıyın yol, kitabının yolu kadar. Ulmiler, yaşiler uzak, Aydar, Halim, Nəcməddinler. Min Halim Boris Nəcməddin ola 1942 yılının 1-ci yanvarında Kərkəli Tomaq, ana ikinci isim Bələke Kərkəli ауылында туғанмын. Мен туып 3-4 күн өткәш, әни сөйләуі бойынша, әти фронтқа кетә. Фронтқа кетә, һәм біз әти белән бүтән күрешмейбез. Ул хатта күрешмейбез генә түгел. Біз бір-бірбезнең йөзен ныклап күреп, қарале, бу минем улым икән, қарале, бу минем әти икән дигән фикергә килерлек дәрәҗәдә без күрешә дә алмаганбыз. 1942 елның шушы гыйнвар дөресрәге март башларында миңа ишә ишәгендә инәй мине юрганга төреп бәләкәй шанага салып бәләкәй шана белән җәяүләп ауылдан ауылга әти белән күрештерү өчен нык итеп күрештерү өчен Абдулни дигән станцияга бара. Станциядан анда эшелон китәргә тора фронтка. Шул фронттан, шул эшелонда минем әти фронтка китәргә тиеш була. Әти мине кулына ала. Шушымы инде Борис? Улым дигән. Менә без аның белән күрештек. Исән сау илебездә, туган җирбездә күрешергә насыйп итсен дип әти фронтка китеп барган һәм инде бая әйтүемчә без бүтән аның белән күрешә алмадык. Без күрештек бары тик 1988 елда Чехословакияга баргач Модри Камин дигән әти ауган әти һәләк булган Модри Камин дигән 503 биеклекне табып Модри Камин биеклеген табып, шунда әтинең ауган җирендә мин ул тирәләрне фотога төшереп, һәм гаиләмне алып барып, күрсәтеп алып кайткан идем. Сүз киткәч, әйтим, сорау туар, вот ничек инде Айдар Хәлим һәм үзе Борис дигән исемле. Әти сугышка китер алдыннан Мекага бара, һәм очракта үзенең укытучы дустын, милләте белән рус кешесе, Борис исемле. Ул аңа әйтә иде, мына минем улым бар, миңа фронтка китәргә кирәк. Бу Борис әйтә, бәй миңа да фронтка бит. Шулай мына, ә минем улым бар, котлыйм сине. Әйдә, синең исемне минем улыма бидек. Исән-сау күрешергә кайтып шушы җирдә насыйп итсен. Һәм алар шушы яңа туган бала хөрмәтенә миңа Борис дигән исем биреп, алар фронтка китәләр һәм икесе дә кайтмыйлар. Каләм, калбиңдә ни сер бар, бәян ит. Килеп, кишмишләр әхвәлләрен бәян ит. Түгеп, күз яшьләреңне бу кагызгә. Ни моң, уйларың бар, сөйлә безгә. Айдар Хәлим исемен мин соңыннан
barlığı 1966 yılda aldım. Bininde Gümmen Matbuğat'ta 54-55 yıllarda basıla başladım. Ama lakin şiirlerim benim zor maştaptaydı, zor kulemde, il kuleminde 1966 yılda çıka başladı. Dürüstürek 65'te ol, 65'te çıka başladı. 66'da indi min Mustafa Karim'in söz başı bilen Kozan otlarında benim büyük zor podborkam, yani şiirler şelkim çıkıp dünyanı kuvandırdı, ol halıkka büyük de aşadı. Eyi, bu dünyanın mihneti de mengi durmaz. Şula yok, rahatı da mengi bulmaz. Bilesiz be, min yetim kişi. Min yetim üstüm. Bizde tire yakta bütün dünya yetim idi. Mine koyat aşığım kiledir idi. Kim kure, nindi bire apa, evi kure, mine kure de arkamdan suya başlı. Bu yetim bala biteli. Oğlum de şunlarda yetim kaldı, kaşan yetim kaldı, tele yetim kaldı. Şu yetim diken söz mine bir vakitte bir de uşamıydır idi. Hem şu vakitte şu yetimlik, yetim diken sözde minde var idi. Mindir bir sırlı nerse, o yetim bulgan sayın kişilerini sağına, yetim bulgan sayın kişilerini yoksuna, yetim bulgan sayın onun birge bulas kire. Bunu indi hal bulgandır. Şuna kure minayime, kaysığızını yuvatayım digen, min şu kadar şu şey idiyi bilen yandım, şiirlerini indi şınlap durup eğitim mikayende yaza başlağımız yıllarda, 55-56 yıllarda, min sizini yoksunam digen, bir şiirler şelkimi yazdım. Onda mına şu şey yetimlik bilen yuksunu, yetimlik bilen soğunu, zor soğunu, bunlar barısı da birge kuşulgan, birge terbiyelengen. Min şu şunaydan uzimnim bir nindi şiiriyetinin bir nindi kanunlarına sıyışmagan, ritmlarını bütünlüğü avdarıp taşılagan, bütün ne ikinci yıldan gitken gibi kurungan şiirlerinin birisin, kaysızını yuvatayım degen şiirini okup gitesin kile. Onda benim ne kadar şiiriyat bilen, dürüstün etken de tege toktaş tili bile etken de tilerim kurunup dura. Min seni nişek küttüm eti, kişilerin tupsamdaki işli lampını sukraytıp, Kabınganda yoktu yıldızlar kukta, min yılan ayak buldurdan tırıp, ütken samalıklarga oran salaydım. Atini kaytarıgız. Mine mine aşılır mini zoraktırgan ol paraşüt, şıgar anından şatlıgından şaşıp, harbi kiyimli in izgi kişi, sul kuluna avtomat, un kuluna bir tüterem kora ekmek tutup, dip tırganda kütüp, şıksız taular, zihnimni yutup, kabat kaytavaz berdi, kaytarıgız. Tarığız. Mina hazır 26, bidire sorular şeşimden günleşti, başışımda altınlanıp bir uç kılgan kaldı, sin koytmağış eti bulanlar da aşılı külge kilip mügüzün saldı. Min seni nişik yorattım eni. Hatırında mı, kalmık dallarına şakırgaş kamsamol, yazgan idim annen bir hat, Ulan holdan Kaspiğaşa bir yutum suğa susap, şakırımlar sonağında dostlar bilen, biz top bulduk Ani Barhan kırazında bir por Mekke, olar üstmi yolgız, gajeplendik Ani, bu kum tırıklığı dindi sabır. Sabırlıklar yolu bilap kildi, alıp kildi mini yazmış, hem kursetti mine, yona kabir, suğunmasın sukmak tuğanlar, bu izgi yürekke, uzgınçılar yol itip, çeşkeler salıgız, tavlarda kolgan tavuşum, sizni kuvvetler, koytarıgız. Mine hazır 26, büdüre sullar şeşimden künleşti, boş şıpta altınlanıp, bir uç kılgan kaldı, sin koltmağış eti, bulanlar da aşılı külge kilip, mügüzün saldı. Ömürlük Respublikam, tavlarım, ormanlarım, sizge selam. Kişikayım, ota balası, noşar mı, yakşı mı, sine selam. Tuğan jirim, sine selam. Ormanlarım, tavlarım, sizge selam. Kilem min yaşargan jir buylap, mühabbet bir yetim. Soğındım, bik soğındım bu sekizine. Qoysığızga jılı söz aytayımsın, qoysığızdı yuvatayım. Naq şagirinin yüreginde aytilgan şe. Dünyada kişinin
иң бөйөк максаты ул бахытлы булып яшау. Рух гүзәлликләренә ия булып яшаудыр. Бүген Айдар Халим синең туган ягың. Туган туфрагыңа. Бүген Айдар абзыебыз Халим Нәҗметдин улы синең туган ягыңда баскан изләреңә гөл ява. Синең туган җиреңне үбеп тидек дугалар гаухари һәм даһи булсын дип сәнәләр җаухари. Ә балачакка кайтсак, ул гыләмәт, гаҗәп дәрәҗәдә кызыклы, гаҗәп дәрәҗәдә моңсу, гаҗәп дәрәҗәдә шаян, гаҗәп дәрәҗәдә шул кадәр күңелле һәм моңсуны әйттем инде, иде минем балачак. Минем бер вакытта да бәхетсезлек итеп күз алдына китермим балачагымны. Миннән дә бәхетле кеше юк иде күк балачак, балачак минем балачакта. Чөнки күрәсең инде табигать үзенең барлыгы белән, кешеләр үзләренең барлыклары белән кешегә ышаныч тудырганнар. Яшәргә кирәк һәм бергә булырга кирәк. Яшәгәндә бергә булганда гына кеше алга бара ала. Менә шундый, мәсәлән, минем хәтеремдә калган шундый тарихларның бер ничәсен, бер икесен булса да мин искә төшеп китәсем килә сезгә. Беләсезме? Бала чакта без барыбызда тышка чыга торган идек, ялан аяк килеш. Кыш көне, февраль ае, мин 3 яшлык сабый. Пишитәргә дип гафу итегез бул сүзне кулланган өчен, чөнки ул сүзне куллануның бик урынлыдыр күбек әйме. Мин тышка чыгам, ялан аяк. Ялан аяк чыгам да, кире үйгә кире алмыйм, чөнки бу салкында ишек шыгырдап каткан ишекне ача алмыйм. Ишекне ача алмыйм, кире тышка чыгам, һәм анда утын ташый торган урманнан шундый агач ташый торган тәртәләре бик шундый тупас булган дип әйтик инде, тәртәле чанага, чананың канатына менеп басып, мин бием канатында, чөнки салкын, мин ишим, мин туңам. Һәм күпме торганнан соң, инде аягыма баса да алмыйм. Хәзер урамнан бала чагалар тавышы ишетелә. Берсенең тавышы бик якын кебек. Ул булып чыкты безнең күршебез Нияз абый. Ул шул кадәр Ниязир абый, Нияз абый түгел, Ниязир абый. Ул мәктәптән кайтып килә икән балалар белән. Минем тавыш ул ничектер күрепме, мин күрәсең елаганмындыр. Минем тавышым ишетеп керде дә, һәм үзенең култык астына тегеп сәй баласын кыстырган кебек кыстырып, өйгә алып керде дә, әмма ләкин мин инде аягыма басып тора алмый идем. Минем аякларым күбек-күбек шиште. Мин бер ничә ай тезләремдә шушып йөрдем. Мин еламасын өчен, мине тынычландыру өчен миңа фронттан кайткан, фронттан килгән, сугыштан килгән, ул чакта чыгадыр, балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә аларны куандыру өчен кичкенә лотереялар. Анда пушкалар төшкән, танклар төшкән, самолетлар төшкән, шулардан мин алар белән уйнап, үземне үзем куандыра торган идем. Мин шулай иттереп 4-5 ай ишендә аякларымны Аллаһы Тәгалә ярдәме белән, аның рөхсәте белән, аның рәхимлеге белән мин үземнең аякларымны, үземнең аякларыма аякка баса алдым дип әйтә алам. Менә шушы хәлдә мин нәрсә хәтердә калган? Беләсезме? Үзем ишим. Үзем туңам. Мин дә туңганмын. Әмма ләкин бөтен дөнья миңа зәңгәр күренә. Бөтен дөньяны зәңгәрлек һәм миңа күзләрендәге зәңгәрлек шушы зәңгәрлектән күчкән кебек. Без бер-беребезне ярату аша, бер-беребезне күрү аша, бер-беребезнең сирәклеген шушы зәңгәрлек аша раслаганбыз. Һәм мин шигърияттагы матурлыкны, шигъриятта табылган матурлыкны менә бары тик менә шушы вакытта үземнең күзләрем белән һавадан сүзеп тапканмын дип
тапканмындыр деп ойлойм. Экинчи хатырда калган момент деп айтсак та болот. Билесизби? Ачлар йорту уюштурдулар, ач балалар йорту. Ул аталары приют. Ул ничек булгандыр ул? Миңа әйтәләр, сине детдомга ебәрәләр. Кая чыгам, кая барам, мин әйтәләр, сине детдомга ебәрәләр. Мин детдомның нәрсә икәнен аңламыйм. Әмма ләкин куркыныч нәрсә икәнлеген беләм. Детдомга барсам, мин кайтмаячагымны беләм, күңелемнән. Шуннан, мәйтәм, мин бармыйм детдомга. Мин бармыйм детдомга, җылыйм һәм әле ул шакта исән иде, 46 елда ачлыгында ул үлде, Нияз абыем ил читкәрәк алып китә дә, «Эй, Борис туганым, бар! Мин синең урындагында ул детдом түгел, ул ач балалар өчен приют, анда сиңа пряник кенә ашатачаклар, ул пряникның тәмлелеге, мин синең урында йөгереп барыр идем». Мәйтәм, мин барам, мин барам бу приютка. И иртән бүгенгедәй хәтердә шығырдап арба килеп тукты яш чиктеләрендә безнең анда, безнең авылда шул дүрт тәгәрмәчле арба инде улаймы. Анда ике карт утырган, аларның аяк сәленеп төшкән башлары менә шулай. Башак кебек, сынган башак кебек башлары сәленеп төшкән ике карт мине алып чыгалар. Чөнки мин барам дидем. Мин алып чыгалар, алга утырталар, алдыма салалар миндәр. Миндәрнең үстенә салалар курама юрган. Юрган үстенә шундый сугыштан кайткан, фронттан кайткан, иске, бергәләне беткән, кыйналы беткән алюмин тәлинкә һәм алюмин кашык. Уң кулга кашык, сул кулга алюмин тәлинкә, алдында кичкенә генә курама юрган һәм мендәр. Мине алып китәләр шушы приютка. Дыңгырда барабыз, авылдан чыгабыз. Мин эшләп җыламыйм да, бер кая кычкырмыйм да. Күңелем тыныч, әмма ләкин бөтен дөнья зәп-зәңгәр. Сез беләсезме нәрсә? Шешерге иген юк, урлык юк. Шешерге иген урлык булмагач, зәңгәр чәчкә, шүп чәчкә баскан яланнарны, бөтен дөнья азап зәңгәр. Һәм теге аягым туңгандагы зәңгәрлек мине эзләп тапты монда. Мин барам, кая барганны белгән юк. Шушында онтылам. Әмма кинәттән искә төшә. Миңә бер генә каптыр әләй, миңә бер генә каптыр әләй, дип мине бала чагылар шулгап ала. Бу шушы балаларның ач йорт, ачлар, ач балалар йортында, шы приютта балалар белән минем беренче мәртәбә аш ашавым икән. Аш дигән нәрсә ул җәмәгат кап-кара исәм дөресмәс, кара көрән, су, тәлинкәдә анда ике микән мин күрдем. Беренче тапкыр ашыйм бит бу. Мин бит ашарга килдем монда. Мин әйттеләр монда пряник кенә ашаталар. Бит ашарга килдем. Монда шушы кара немец борчагы диләр яны. Фасоль. Ике фасоль. Шу фасольны ашыйм дип тырышканда мин ашый алмадым, чөнки мындагы балалар иранып үткәннәр инде уже миңа кадәр монда килгән алдан килгән шу ятим ач балалар һәр кайсы миңа кабыйм әләй мин бер генә кабыйм әләй бер генә каптыр әләй дип карасам тирәгымда мине уратып алып карасам тәлинкәдә бер әсә калмаган буш шулары хәтердә калган мине җибәрәләр анда бәләкәй генә йорт бар кечкенә генә кухня кебек әйбер. Бар әле барып кил, ашарга пешәм икән. Мин барам да шакылдатам, әй, ашарга пешәме?
Ey, aşarga pişeme. Mini kovalar. Mini kovalar çünkü bilsen bitinde alar kürsetseler başına başka ballar da uğratıp ala bu tirene. Şuna göre bir kadın çıkada beni yerek karak alıp gitti de önüm de sen zırlıysın iken de. Meytem, iyi zırlayayım ben. Meytem, ben bunda da zırladım abi bir tapkır. Nersen zırladın? Meytem, benim anda türlü zırlarım var. Benim anda türme zır var, şunda zır var, şunda zır var. Sen bizde zırlap kursatmazsan biz sana prenik veririk. Prenik degen sözüne tige, Niyaz abidansın işitkenim bulmasa da bunda yana işittim. Demek prenik bunda var. Hazır mine verecekler. Ben rahatlarım zırlayım. Hem ben zırlap ziberem. Burulup burulup sıkam nağav törmenin bası kışlar şalı tıratıp bikle balav kulunda vaş kışlar şalı tıratıp bikle balav kulunda vaş kışlar Türme bitul, türme bitul, onda sıyır satmaylar. Altını kümüş, altını kümüş, derdin artık saklaylar. Altını kümüş, altını kümüş, derdin artık saklaylar. Yigirme beş yıl boyuna gav, etkayni hal şıdadın. Kavuşkanga bir saat yok, atılırga şıgamın. Bu folklor zırı bizim simyada, biz buna dört bir tuğan, salkın mişini uğratıp alıp, arkalarımızını koyup, onda tuğum, utum. Şunda biz ayım yılını bulmaz mı deyip arkalar özünü koyup dört brat biz bunu mınlanıp zırlıdırık hem atayınlar, innelerimiz, kurşularımız yiyilip bizini tınlılar hem yılıylar idi. Bu zır özüne göre folklor olayımı Hacan'da patşa zamanında irik için, azatlık için, kreşkan için yiğitini kulgalılar, ona 25 yıl bireler, emmelekin olan şapay oturup de. Oturup ete deyken de yine nindidir mümkünlük bilen o koşa. Lakin ona kup kalmağın bulayında oturuğa. Şuşu vakıttan o koşa hem etisin kaytıp topup birinci şeyine sakattan bunun ortadan kireler hem yanıdan alıp giteler. Mine şuşunu, şuşu tarihini sindirgen, şuşu tarihtan da söylegen yerini misizge yerla dikşittirdim. Nak ahli İslam valimlerimiz ekkençe. Kışı Söyleganınşa yaşamı, yaşaganınşa söyley. Uzun yetim, ömür boyu bir tol yetim bulu ağır da. O miskinlikte tuğulu. Yetimlik ol kişinin şuşu tirede uzundan başka yaşıyor olmayan kişilerinin birdemliği. Bu sağını, yetimlik, kişilik o şekilde, mengilikke kile, ama lakin o tiz gider yarata, çünkü o yarata kişiliknin, kişilerinin kişilerse, kişilerge kişilerse müracaat ettiğin. Buna biz kişilerse müracaat ettik, kişilerse yaşadık, hem isen kaldık. Biz niçin isen kaldık, ben onu anlayıp etmeyeyim. Çünkü şu kadar ağır yaşadı dünya, o kara kız, her yurt sayın 4-5 yetim bala. Her yurt sayın bir tu. Sağını. Hem şuşu zirde benim okusum kile bir lirik şiir çünkü ağır tema, sağını teması, sağış teması Yuksunu teması, yetimlik teması ol şaktı arıta. Min sizge üzümnüm buna hatunum Venera'a başlangan bir şiirini okup iştiresim kile. Siz karşı olmasağız.
Bütün nerse miңа сихри күренә. Яш үләннең яшел осасы, читән аша кубыкланып тошкан мине бай бабайларының бакчасы, һәм 3 көнлек айда алтын бүре иңгер булып куйра ак тынлык сиреннәрнең зәңгәр күзләреннән сытылып чыга җылак яктылык. Үзең шатсың, әкрфиңдә яш, мең гозапка анда бер савап, матур буласым, батыр буласым килә гозаплы күзеңә бер карап. Яштә күп мәгънә, сөям димәсәң дә син ярым, тилде инде, йөрәгемне тилде, сөюеңнең ифак ханҗары. Без бергә без, бергә булганнарга киң дөньялар бик тар тоела, без очабыз, җиргә ак чәчкәләр безнең күкрәкләрдән коела. Сөеклегә сөйкем күктән иңә диләр, әйе, тик ясамыйк аңа ташлама, ах ялгыш дип тә кызганмыйк без. Мөхәббәттән бит язмыш башлана, мөхәббәттән бит язмыш башлана. Яшлегемнең гамәл дәфтәрендә җуелмас бу изге яткылык. Без бергә без, сирен күзләреннән сытылып чыга җылак яктылык. Мәгълүмдер ки, китапларда халык язмышы, халыкларда китап язмышы. Сезнең язмыш, халкым язмышы.